Исәнмесез, эфирда пәнжі шәмбі күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында. Вақытлыша оңайсызлықлар Шоллыда тынышлық һәм Рейс Беляев проспектлар кеселешіндегі юл ремонтқа ябылачак. Жиңу белән кайттылар. КамАЗ Мастер командасын аэропортта тантаналы рәвештә каршы алдылар. Шоллыда тынычлык һәм Рейс Беляев проспектлары кеселешендә хәрәкәт 3 көнгә туктатылачак. 25 июльдән 28 июльгә кадәр предприятие хезмәткәрләре трамвай кишүен ремонтлаячак. Исегезгә төшерәм, шәһәрдә 4 трамвай кишүе яңартылган. Яшьлек һәм Тынычлык проспектлары, Автозавод һәм Сөембикә проспектлары, Королев урамы һәм Тынычлык проспекты кеселешләрендә. Хәсән Туфан һәм Сөембикә кеселешендә. Тынычлык һәм Рейс Беляев проспектлары кеселешендәге кишүне ремонтлау 25 июльдә иртәнге сәгать 8-дә башлана. 3 көнгә бу участокта трамвай хәрәкәте тулысынча ябылачак, эшләр тәүлек буе барачак. Если работать только ночью, в то время, когда трамваи не ездят, данные работы затянутся на 7-10 дней. И это принесет дополнительные удобства жителям нашего города. В связи с чем, по согласованию с руководством города, было принято решение перекрыть движение полностью, но на 3 дня. Поэтому я еще раз прошу отнестись с пониманием. Эшләр башкарылган вакытта җәмәгать транспорты хәрәкәте схемасына төзәтмәләр кертелә. Үзгәрешләр 3 маршрутка кагылачак. Будет осуществляться временное движение трамваев по маршрутам 9, 10 и 11. Маршрут номер 10. Начало движения с остановки Автомеханический техникум. Далее трамваи по этому маршруту будут курсировать по проспектам Мусы-Джалиля, Набережно-Челнинский, Сөембике, Яшлек, Московский и до проспекта Раиса Беляева. 9-нчы маршрут Юхиди идарәсе тукталышыннан башлана. Аннары ул Мәскәү, Яшлек, Сөембикә, Ярчалы һәм Муса-Җәлил проспектлары буенча бара. Шулай ук 11-нче трамвайның да хәрәкәт схемасы үзгәрәчәк. Ул пединститут тукталышыннан старт ала, аннары Ярчалы, Сөембикә проспектлары буйлап бара. Вахитов урамында уңга автомобиль заводында борыла. Автомобиль хәрәкәтенә килгәндә ул өлешчә генә шикләнәчәк. Юлчылар һәр якка 2 полоса калдырачак. В рамках ремонтных работ на проспекте Мира и проспекте Беляева будет произведен ремонт 135 метров трамвайного полотна, в том числе замена балласта, замена шпал и замена скрепления на новую. В первую очередь будет демонтирован резинокор, затем уложен асфальтовое покрытие. Тынычлык һәм Рейс Беляев проспектлары кеселешендәге трамвай кишүен ремонтлау 28 июльдә иртәнге 5 сәгать 30 минутка кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Шул рәвешле дүшәмбе көнне трамвайлар гадәти маршрут буенча хәрәкәт итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Йогышлы авырулар хастаханәсендә максатчан укучылар белән эш дәвам итәм. Коллектив сафларын берничә яшь белгеч тулландырды инде. Аларны тәҗрибәле табиб остазлар, кураторлыкка алганнар, аларга нинди эш шартлары тәкъдим ителүен Лилия Гатина белде. Кашель у вас, наверное, есть? Да, наверное, 4 Горло болит, да? Глеб Гордеев тумышы белән Шоллыдан табиб инфекционист максатчан белем алучыларның берсе. Ижау мед академиясын тәмамлап 2 елга якын йогышлы авырулар хастаханәсендә эшли. Шул вакыт эчендә үзен җаваплы һәм максатчан хезмәткәр итеп күрсәтергә өлгергән. Хәзерге вакытта ул йогышлы авырулар хастаханәсенең иң мөһим һәм катлаулы бүлекләренең берсе – кабул итү бүлеген җитәкли. Йогышлы авырулар хастаханәсендә табиб-педиатр булып Глеб Гордеевның хатыны да эшли. С детства хотелось быть врачом, даже не представлял себя в другой профессии почему-то. Всегда с детства это было интересно, поэтому, не раздумывая, после школы поступил в медицинский вуз. Инфекционные болезни – это очень интересная специальность. Самое главное для меня – плюс то, что пациенты выздоравливают. То есть чувствуется эффект от твоей работы. Хәзер йогышлы авырулар хастаханәсе пациентларны дәвалау һәм табиблар эше өчен кирәкле шартлар булган заманча медицина үзәге. Шулдан тыш медицина учреждениесе республиканың тагын 17 районына хезмәт күрсәтә. Ә хезмәттәш остазлар һәр вакыт яшь белгечләргә ярдәм итәргә әзер. Каждый доктор стремится помочь молодому специалисту и поделиться своими знаниями, которые он накопил уже за те годы работы в нашей больнице. Работа у нас очень интересная. И я очень радуюсь, когда к нам вливаются молодые доктора.
Infeksionistlar, reanimatologlar, kardiologlar, infeksion xastahanaga kerakli bilgichlar. Hozirgi vaqtda meditsina учреждениесida 2 целевик ishli. Kuz kuni tag'in birisi reanimatolog tabib qaytashaq. В этом году мы осенью ждем еще одного целевика, уже с Ижевска. Это будущий наш реаниматолог. В этом году набрали порядка 10 человек. Да, это будущие наши тоже целевики, которые будут поступать уже в КГМУ на первый курс. Вот, раз. Плюс к этому в этом году 4 человека. Это поступают они тоже в ординатуру по терапии, по инфекционным болезням. Один будущий тоже реаниматолог будет. Йоршолда шәһәргә эшкә күчүче табибларга бер тапкыр бирелә торган түләүләрне арттырдылар. Хәзер алар шәһәрдән 500 мең сум һәм республикадан тагын 800 мең сум акча алырга мөмкин. Шул рәвешле ярдәмнең гомуми суммасы 1 миллион 300 мең сум җитәргә мөмкин. Аны торак сатып алуга, мәсәлән, социаль ипотека программасы кысаларында кулланырга мөмкин. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Шолуда махсус хәрби операция ветераннары шәһәр советының яңа офисы эшли башлады. Бу үзенә күрә хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларның штаб фатиры булачак. Офиста ремонт үткәрелгән, бүлмәләрдә җиһазлар урнаштырылган. Шәһәр советы сугышчыларның мәнфәгатьләрен яклау, яшь буынны патриотик тәрбияләү, хәрбиләрне тыныч тормышка яраклаштыру өчен булдырылган. Безнең төшерү төркеме беренчеләрдән булып офиска килде. Здесь, в частности, вот кабинет моего заместителя, кабинет специалиста, который будет заниматься и занимается уже семьями военнослужащих. Бу белгеч Александра Алимова ул үзе махсус хәрби операциядә катнашучының хатыны, шуңа күрә барлык нечкәлекләрне белә. Шуллы сөйләгән шуңа төрле сораулар белән мөрәҗәгать итәләр һәм ул барысына да ярдәм итәргә тырыша. И как найти, когда без вести пропавший, и как решить вопросы, которые внутри, узнать, в каком госпитале лежит, решить юридические вопросы здесь, с долгами, элементарно даже как помочь встать на учет в отдел социальной поддержки населения. С детьми вопросы касаемые, то есть всевозможного характера. Барлык сорауларга җавап табырга шәһәрнең махсус хәрби операция ветераннары советы белгечләре дә ярдәм итәчәк. Бирдә барлык кирәкле ярдәмне күрсәтәчәк, консультациялар бирәчәк, психологлар һәм юристлар эшләячәк. Рәис Шамил Әюпов үзе шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучы. Основные направления деятельности остаются те же. Это адаптация, социализация, реабилитация военнослужащих, уволенных в специальной военной операции, оказание правовой помощи как самим военнослужащим уволенным, так и семьям погибшим в том числе. Мәсәлән, махсус хәрби операциядә катнашучыларга алынган җәрәхәтләрдән соң реабилитация оештырылачак. Алар шулай һәм республика клиникаларында һәм санаторийларында комплекслы медицина тикшерүенә исәп тота алачак. Совет шулай ук үсеп килүче буынны патриотик тәрбияләү белән шөгыльләнәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Йоршалыга җиңү белән кайттылар. КамАЗ-Мастер командасын аэропортта тантаналы рәвештә каршы алдылар. Дөрес очышның баштагы вакыты үзгәртелде. Команданы аларның туганнары, якыннары, хезмәттәшләре, мәртәбәле кунаклар, шулай ук масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре каршы алды. Менә ул КамАЗ-Мастер спорт командасының күптән көтелгән очрашуы Зәңгәр Армада Ефәк юл халыкара ралли марафонында бөтен пьедесталны биләде. Ак юлбары сузышының төп трофейы Антон Шибалов экипажында беренче тапкыр газ мотор ягылгындагы йөк машинасы Ефәк юлда җиңде. Техника для нас новая, плюс, новая она не для команды, а для меня именно. Плюс надо было показать достойный для нее результат. Вот, но, честно признаюсь, в начале гонки было такое в планах, чтобы доберемся до финиша, хотя бы в пятерке, так. Потом несколько дней гонки прошло, хотя бы в тройке нормально будет, а потом уже смотришь расклад, получается, что в принципе можно и довести и первое место. Ну, вот что и получилось. Маршрут гади булмады дип билгеләде Эдуард Николаев. Спецучастки были очень непростые, особенно для автомобилей. То есть именно влияла надежность техники, чтобы не сломать, рассчитать силы и довести результат до подиума, что у нас и получилось. Ведь вы видели, как шла борьба с командой из Белоруссии, с Сергеем Визовичем, с его ребятами, с командой «Урал».
Эдуард Николаев узышта икенче урынны яулады. Лидерлар үчлеген Алмаз Ахмедов япты. Аның өчен бу ефәк юл дебют булды. Узган елның җиңүчесе Дмитрий Сотников бу юлы 4-нче урында. Поздравляем нашу команду с этой огромной победой. Весь пьедестал опять за ними. Они в очередной раз доказали, что это сильнейшая команда. И это смесь смелости, храбрости, упорства и командного духа. Гордимся тем, что вы сделали, гордимся, что вы наши. Уверены, что в этой трудной гонке каждый проявил свой характер и привезли нашей компании, нашей республике долгожданную победу. Бу КамАЗ мастерның ефәк юл ярышларында 12-нче җиңүе. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. А теперь пункт 5. Стиральный порошок «Автомат» 599,90. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.